Сезнең каршыгызда Әнвәр Нургалиевның сеңлесе. Ачыклап китәм. Әнвәр Нургалиевның бер туган апасының кызы. Ул бик билгеле безнең блогер Диана ПП дип аны күпләрегез белә, татарчага әйләндерсәк, Диана ДТ, Диана дөрес туклану. Хәерле кичләр, Диана. Исәнмесез. Мин карап торам, син монда бик күп вазыйфалар башкарасың. Әнвәр абыйга ярдәм итәргә килдеңме? Син аның төркемендә эшлисеңме? Әйдә үзең сөйләп кит әле. Ярдәм дә итәм, поддерживать итәм дә итәм һәм концертын да яратып карыйм. Син я видео камера тотып йөгереп төшерәсең, я тәнәфес вакытында барып әйберләрен сатасың. Ну, син аның төркемендә теге официально дип әйтергә кирәк инде эшлисеңме? Акча, эш хаклары түләп. Анысы да бар, әйе. Син һәрвакыт һәр шәһәрдә гастрольгә чыгасыңмы? Бөтен гастрольләрдә йөрим, аның белән бергә. Алайса син Диана безгә хәзер бөтен серләрне ачып китерсең инде, әйеме? Беренчедән, нинди абый ул? Иң иң яхшы, иң яхшы абый, иң якын абый. Ничек дип әйтим икән? Ул сезгә менә ничек ярдәм итә? Сез аңа күбесенчә киңәш сорап мөрәҗәгать итәсезме? Матди яклап ярдәм сораганыгыз бармы? Ул миңа абый да, әни дә, әти дә, дус та, бөтен яклап та ул миңа ярдәм итә.